Сугыш бетеп, biraz вакыт үткәннән соң, авылга иң беренчеләрдән булып, Нәҗип абый сугыштан кайтты. Халә белән Рәйсә әти дип йөргәч, әти кеше нинди була икән дип, әти карарга бардык. Авылның 10-15 баласы, беребезнең дә әтиебез кайтмаган, әтиләребез юк. Нәҗип абыйны карарга аларның өйләренә бардык. Нәҗип абыйларга килеп кергәч, аның тормыш иптәшебезне, балалар, әйдәгез, үтегез, менә Халә белән Рәйсәнең әтисе кайтты дип, безгә Нәҗип абыйны күрсәтте. Нәҗип абый түр башында аш ашап утырадыр, кулында тавык буты иде. Без бик сокланып Нәҗип абыйга карап тордык. Аннан Нәҗип абый безнең янга килде дә, балалар, исемнәрегез ничек дип, исемнәребезне сорады. Аннан һәрберебезгә берәр шакмак шикәр биреп чыкты. Без ул вакытта шикәрнең нәрсә икәнлеген белмәгәнбездерме? Балаларның кайберләре шикәрне өстәл өстенә кире куйгач, балалар тәмләйбер ул, ашагыз, аша дип әйткәч, алып авызларга кабып, рәхмәтләр әйтеп, ишек алдына чыктык. Ишек алдына чыккач, бер-беребезгә Нәҗип абыйның матур икәнлеген, Халә белән Рәйсәнең әтисе икәнлеген, аннан соң әти кешеләр тавык боты ашый икән дип үзара сөйләштек тә, йөгереп өйгә кайттык. Өйгә кайтып, әнигә, әни Рәйсә белән Халә Нәҗип абыйны әти дип әйтәләр. Без дә әти дип әйтәсеңме дигәч, әни безгә башта карап торды, аннан моңсуланып, шкаф тартмасыннан әтинең фотосын алып, юк балалар, ул сезнең әтиегез түгел, менә сезнең әтиегез дип әтинең фотосын бирде. Мин фотоны алдым да, баскыч башына чыгып, әти, Халә белән Рәйсәнең әтисе кайткан, син дә кайт инде. Кайткан вакытта безгә балаларга таратырга шикәр алып кайт, яме дип сөйләшеп утырадыр идем. Шул вакыттан атылып сеңлем йөгереп чыкты да, апа, бер дә кайгырма, безнең әти дә кайта. Кызыл кар яугач дип әйткән, кызыл кар яуы белән безнең әтиебез кайта ди. Шуннан вакытлар үткәннән соң район газетасында Роза Шәйхетдинова дигән ханымның Кызыл кар яугач дигән шигырен укып тынсыз калдым. Ул нәкъ без үткән әйберне кабатлап биргән икән. Аны балалар сезгә дә укып күрсәтим әле. Әниемнең итәгенә ябышып, әти кайчан кайта дигәнмен, шул сорауны көнгә 100 кабатлап алҗытканмын әни йөрәген. Рәттән күзне ачсам әти, иртән күзне ачсам әти көттем, әйтә алмаган әни үлгән дип, ул үзе дә моңа ышанмаган, өметләнеп гомер иткән бит. Бер көнне күз яшьләрен сөртеп, әйтте әни елап арыгач, беркемгә дә әйтми әле кызым, әтиң кайта кызыл кар яугач. Күрше кызының да әтисе юк, гел елый ди аның анасы. Аларның да әтиләре шулай, кызыл карлар яугач кайтасы. Җәй һәм көзләр буе сер сакладык, кыз җиткәнен көттек зарыгып, күпме көннәр сагыш белән бергә, өмет йөрде бездә сарылып. Безнең хәзер серләребез уртак, икебез дә әти көтәбез, тышка чыгып кызыл кар эзлибез, ышып туңып кирип китәбез. Сабилар сер саклый аламыни, без дә әйттек дуска күршегә, кызыл карлар сере тиз таралды авылдагы бөтен кешегә. Ләкин беркем безне үртәмәде, бер кеше дә бездән көлмәде, язмыш кына безгә кырыс булды, болар ятим үксез димәде. Менә шулай итеп, без әйтергә теләгән, без фикерләгән уйларны Роза ханым шулкадәр матур итеп шигырь итеп язган, менә бу бөтенесе чынбарлыкка туры килә.